Алдан утыртты, алдан симәнәне агулар белән, препаратлар белән эшкәртеп утыртуның, әлбәттә, файдасы бар. Әмма бу очракта күз алдында тотарга кирәк, сез нинди препаратлар белән эшлисез. Әгәр дә кискен авыртуларыгыз юк икән, бу очракта инде киңәш итәбез, әлбәттә, биологик препаратлар белән аны эшкәртеп утыртырга. Чөнки без препарат белән эшкәрткән очракта, Безнең симәнәнең авыртуга каршы торучанлыгы арта. Ягъни авыртуларга каршы тора алачак ул. Ләкин не переборщать дибез инде шулай бит. Химик препарат, фунгицид кулланган очракта да карарга кирәк, аның менә ничә көн, ничә көн эчендә бу агу разлагаться итә, ягъни таркала. Чөнки бар безнең, без яратабыз ничегрәк үсте микән дип бәрәңгене казып карып, тизрәк татып карарга шулай бит. Бу очракта, әгәр дә безнең препаратның артында язылган булырга тиеш, ничә көн эчендә бу таркала. Шул таркалган көнен ни бетермичә, исәпләп бетермичә, без аны ашап карарга тиеш түгел. Нәкъ менә шул препаратның артында язылган көне 90 көн диелгән икән, димәк, 90 көннән соң гына бәрәңгене казып алырга тиеш булабыз без. Шуннан соң гына аны тотып карарга. Менә шул яктан аның минус ягы бар, химик фунгицидлар куллану. Әгәр инде химик, биологик препаратлар кулланганда, бу очракта аның бернинди зыяны юк. Сез аны инде, мәсәлән, безнең бит инде 40-50 көн үтүгә, 60 көн үтүгә инде казып, әкренләп казып алып, бу бәрәңге булган очракта инде ашарга да мөмкин. Аның зыяны юк. Менә бәрәңгене агулап утыртабыз бит инде. Беренче чиратта теге корттан, корт тимәсен дип. Чыннан да анда корт кунмый, но кешегә зыян китерүдән куркалар бит. Беләсезме, алар менә ни өчен ул корт, корт анда кунмый? Чөнки ул аларның шундый үзенчәлекләре бар, алар хәтта бер километр ераклыктан сизә сизәләр алар, кайда файдалы, кайда файдасыз. Зыянлымы, зыянсызмы. Шуңа күрә, мәсәлән, Корт та килмәгәчтен инде, менә корт аңар килми, ә кеше шуны куллана. Менә шуннан фикер йөртергә кирәк. Дөрес, ул кешенең эшен бик каты җайлата. Хәзер бит халык җайлыга ияләнә. Барсы да теге җайлы булсын, җиңел булсын. Чыгып эшлисе юк, кортка каршы ике-өч тапкыр сибәсе юк. Тиз генә утырттың да, чүбен утадың да, җыеп та алдың. Бар шундый кешеләр, хәтта гербицидлар кулланучылар да, чүпкә каршы да сибәләр. Ә аның бит нәкъ шушы, менә барлык шушы сип кулланган әйбер авылларның туфракта алар тупланып калды. Һәм ул кеше организмына керә. Менә шуны онытмаска кирәк.